ne? Это я дурак. Почему? Мне надо в Татарстан на соревнования лететь, а у меня загранпаспорта нет. Missing Jonathan. Missing Jonathan. Missing Jonathan. I love you. Yollar var, ezin giden güller var. Ağırlık gözler, şöyle yarı yanımızlar var. Allah güldüm Allah'ım, güller güldü bizler. Ну что ж, двигаемся дальше. Президент Республики Татарстан шагает в ногу со временем, поэтому давайте представим в кабинете у Рустама Нургалиевича Минниханова. Окей, Google. Республика Татарстан. Республика Татарстан – один из субъектов Российской Федерации. Окей, Google. Татарстан Республикасы. Татарстан Республикасы Идел елгасында урнашкан бик матур ва гүзәл дәүләтләрнең берсе. Вот это совсем другое дело. Рәхмәт. Мотор гына әйт. Гафуй. Әйт, Соня апа гафуй. Төшермәдең ул, яздырмадың ул. Соня апа гафуй ди. Что ты, билет? Гангстер какой-то. А? Gangster? 55 bozalmış ise. Mene yol kırığında 16 hektar. Kırttım, Sarıkna'da kırttım. Begin sıyırına kırttık. Aşasın, halıklık aşasın. Kotağımda sirem yok evet, değiş vaktinde. Sirem yok. İyiymiş vamin, ne kukoru sesken, işkertken, sekken, işkertken. İşkertmegen, ala bu tavşan da. Tırrık kire aşası, aşı. İmiş tırrıkka kirip aşır koyramı, ala bu tavşerge yarayı. Bengi sekenni. Sekkenim var idi. Tırrıkında kırttım. Berkim kırtmagan, bengi sekenni min kırttım. Sektim. Patamışta istoriğini bilemin. Kırtsın, aşasın. Kamilde kucak değil, Halil'de kucak değil. Bunda biz kucak. Eğer birden destek, buna bularını. Mayna halkı merşlayt, bu şey kulakka nitsek, bunda kuttakta bir kim kırelmeyecek. Onları gördüm almalım, gelleri gördüm izmedim. Спасибо. Здорово, земеля! Canını severim! Ах ты! Kızım internet bitken mi? Koya çiçek gibimin. Ne sen oğlum? İnternet. Etiden sıra. Koya mini internet. Mia internet diye. Айда, давай, пошла. Yosi, tamam, kulağa parası bekle oldu. Hayda. Давай.
Ahmetciğim. Mır. Yani mır. Koşarga gerek mi? Ha? Mır. Mem gerek mi? Mır. Nime vereyim? Ahmet nime vereyim? Yani Ahmetciğim. Местный халыкны зрәк татар теленә үретергә кирәк. Хәзер кемне күрән барсына да кая барасың дип сорау бирә. Нәмә диерләр икән? Rodriguez. Yes, sir. Кая барасыз? Huh? Кая барасыз? What about us? Finish. Me going to Barbara. You know where Barbara is? You actually going to breathe in or breathe out? No, not breathing without. Call Laura. No, call her. My phone don't work. Кая барасың? Aya barasın. Кая барасың? Hoya barasın. Hoya barasın. Казанга барам. Vazangan baram. Молодец. Рядом. What's up? Кая барасың? Ha? Кая барасың? Where what? Кая барасың? Nothing. Татарча телен өйрәнергә кирәк. I have a question. Hold on. I have a question for you. Yes, sir. Кая барасың? What? Кая барасың? I have no idea. Шулай шул белмәйсең син кая барганыңны. Татар телен белергә кирәк. Кая барасың? No. Кая барасың? А? Answer my question. Кая барасың? Oh, mistake. Hold on. Ah. I have a question for you too. Кая барасың? Кая барасың? Oh. What do you Берсе дә need? аңламай What do мине. you need? Шабракот! Какой ведь заебал, блядь! Типкәле шукала. Типкәле. Да! Другом пизду, кисезен нахуй! Хоми, блядь! От бери, от тут. Yok ya, gittim böyle. Atın ber. Hayır. Şuna bakın benim ha. Git var nahуй. Koluna. Шәһәрендә әле генә җәмәгать бик күңелле. Бер кеше югалтты, шуны эзлибез. Хәзер менә әйтергә тиешләр. Шушы кешене Сурiyada стаханлы күп, татарлар да күп, алар нәрсәнең нәрсә икәнен аңларга тиешләр. Кайда монда радио? Җавап менә моннан әйтә әлеме? Хәзер без монда, мин дә монда егетләр белән сайкы белән хәзер үзебезгә кирәкле. Мин бу ашырга катнашмыйм. Эзләтәбез хәзер шушы кешене. Внимание, уважаемые отдыхающие, прослушайте объявление. Рустам Нургалиевич Миниханов из Собора. Ваши друзья Мухаммедшин Фаид и Медшин Ильсур ждут вас у главного входа. Повторяю. Рустам Нургалиевич Миниханов из Собора. Ваши друзья Мухаммедшин Фаид и Медшин Ильсур ждут вас у главного входа. Пиво уже взяли. И бери. Пиво варся, пока.
Шулай итеп безнең дрессировщица Мөнира апа үзенең кызларын шулай итеп өйрәтеп бетергән. Һәм бер кычкыру белән аның яннарына тезелешеп басып үтәләр. Хәзер без моңа ышанырбыз, инанырбыз. Pasti gasing sama di terjadi. Hazır gasing sama di terjadi. Hop kapotla aşağı bas. Ha, bana balay. Utla yandırabız bilen. Bana balay şaltır itemiz de. Bana hoppa. Beteş. Başkasına alabız. Hazır mı lan şunday? Jafalanıp gazıyla da zavadit itemiz. Hay tamasına. Hayvan maşinası. Потоп бара, потоп. Булгайыр ага. Агып китте Булгайыр, зил ага, зил. Күршеләр ага, бөтенәй бер ага. Стихийное бедствие. Наверное, не выживем. А зил выживет. Гафу итегез, монда урын бармы? Әлбәттә, дустым. Әйдә, уз. Мин Олы Имәннән, исемем Илгиз. Ә мин Гәрәй, Уша авылыннан. Батташ, син теге авылда башына нәрсә? Тай тибеп исән калган егет түгелме? Кара. Әнекәем, чыннан да. Кыстабый белән чәй теләмисезме? Юк, рәхмәт. Магазин кексы бар. Туктагыз, миндә $1 бар бит. Өкемет, ни кадәр акча. Тизрәк авылга кайтып клубка чыгасың. Чыгарсың, әгәр төзелеп беткән булса. Менә бездә клубны инде 10 ел төзиләрдер. Нигезендә кашыткан белән әрекмән генә үсеп утыра. Шуңа минем бабыкай һәр вакыт әйтә торган булган. Яңа тун алмыйча искене якмыйлар. Бәлки чынлап та бу клубның кирәге дә юктыр. Яшьләр барыбер аз калып бара иде хәзер авылда. Җинесе шәһәргә тая. Нәрсә тапканнардыр инде анда? Кая тая инде бу? Еске булагадыр. Бу нәрсә тагы? Бума? Бу күсе. Хәзер шундый мода китте. Нинди мода тагы? Күселәрне аяк белән сугып сарыкка әйләндерә. Күрәсең киләме? Әйдә әле. Әфсен, төфсен, исәмсез егетләр. Ни хәлләрегез бар? Кара әле, син бу таякны базардан алдыңмы әллә? Юк. Дөрес эшләгәнсең. Лицензияң бармы? Хәзер бит штрафлар ай-һай артты. Мин мәсәлән кичә генә ясаттым. Сине дә бер нәрсәгә әйләндеримме? Әфсен, төфсен, ташбака булсын. Коркма, шаярам гына бит. Кара әле, син бу егетне гәрәй түгелмесең? Башына тай тиккән иде. Син? Мин Илгиз Олы Имәннән, күренеп тора. Мин үзем сәфәрдән, әбиемә кунакка кайтам. Ярый, сау булыгыз.
Әйтергә онытқанмын икән. Таякка лицензияны миннән дә алып була. Битеңә керфек төшкән.